чияләр кызарып төшәр әле, Алмалар, чияләр кызарып төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Бу бәйрәмгә бик шатланып киләм. Менә инде өченче ел. Туганайлар газетасы һәм Татмедиа оештыра бу бәйрәмне. Яңача, яңа формат. Питрау, медиа Питрау бит инде. Шуңа күрә менә безнең бит хәзер тормышта яңа форматлар, яңа чаралар. Бик матур формат. Башың кара бу күзең дә кара синең, кара күзеңә карасам, йөрәгем яна минем. Елдан ел кеше күбәя, килүчеләр күбәя. Уйлавымча, оештырган газета Туганайлар укучылар да шулай вакыт килә. Һәм барыбызның татулык өчен бик зур матур бәйрәм булып шулай киләчәктә дә бергә оештырырга, бергә уздырырга бик җавап бәйрәмне барыбызны. Татарлар бик бай милләт, бик бай халык. Без күп кырлы, төрле-төрле, ләкин без бердәм милләт. Бер тулы бер бердәм милләт. Татар халкының төрле төсләре, төрле төсмерләре, төрле кырыйлары булу ул безнең байлыгыбыз, ул безнең заманчалы булуыбызның. Менә шуңа күрә Менә бу атнада гына күз алдына китерегез, без бүген монда медиа Петра үткәрәбез. Атна ахырында монда чувашлар үзләренең уяв, медиа уяуларын үткәрәләр. Узган атнада безнең медиа сабан туй булды. Менә көндә бәйрәм, шатлык, сөенеч. Бу әлбәттә яхшы, аңа рәхәтләнеп эшләргә кирәк. Кичкә таба эшем. Питрау бәйрәмен яратабыз, ничек яратмаска, чөнки җәйге иң якты, иң күркәм бәйрәмнәрнең берсе. Туганнар белән күрешәсең, халык җырларын җырлыйбыз, күңел ачабыз, гомумән әйткәндә. Питрау үтте, җәй бетте диләр. Сандугачлар да сайрамый, күкеләр дә күке, күке тавыш бирми дип әйтик инде. Менә шундый сынамышлар. Хөрмәтле дуслар, безнең белән Питрау белән бәйле төрле сынамышлар, әйтемнәр бик күп, шулай бит? Шуларны искә төшереп алыйк әле. Менә сезнең ишеткәнегез бар идеме, ни өчен элеккеге баласы үлгән хатыннар Питрау җитмичә авызларына җиләк какмаганнар? Сез Керәшен чибәре 2024 үзегез белән таныштырсагыз иде. Мин Керәшен чибәре 2024, исемем Светлана, Базываннар нәселеннән булам. Мамадыш районыннан килдем. Тамырларым Җөри авылыннан башлана. Әбием Зоя, бабам Николай яшәгән иде. Конкурста катнаштым өченче тапкыр. Инде зур юлны үттем. Беренче тапкыр катнашканда гашыйк булдым конкурска һәм шуңа күрә инде тагын да тагын киләсе килде. Конкурста катнашучылар кызлар бик матур, барысы да лаеклы. Һәм аларга киләчәк, киләчәк тапкырларга күп-күп уңышлар телим. Авыр булдымы конкурста җиңәргә? Авыр түгел, ләкин конкурста бөтен кызлар катнашучылар, алар барысы да лаеклы, барысы да матур. Алкышлар биргән дуслар. Авыр түгел, катнашырга барлык кызга да. Алмалар, чияләр кызарып төшәр әле. Алмалар, чияләр кызарып төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Чын, чын әйтәм, чын әйтәм, апам. Күз алдымнан бер дә китми.